Добрый день, уважаемые гости! Мы предлагаем вашему вниманию литературно-театральную гостиную, посвященную творчеству великого татарского поэта, литературного критика, публициста, общественного деятеля, посвященную Габдулле Тукаю. Жырлы идік, сен тағында жырлырақ иттің бізні. Мұңлы идік, сен тағында мұңлырақ иттің бізні. Күшлі идік, сен тағында күшлірек иттің бізні. Мәңгі тап қонмаслық, күзгі иттің сен бізні. Сәнғатыбыз көкләрендә құяшыбыз, айыбыз, бар дүнияға күренекле, қадірлі Тукайыбыз. Нет таких слов, которые могли бы в полной мере выразить огромное значение, которое имеет Тукай для татар всего тюркского мира и Востока. Ведь в его поэзии живет душа нашего народа. А душа, как известно, бессмертна и не имеет земного измерения. Значит, бессмертно и несоизмеримо и само творчество Габдуллы Тукая, навсегда связанное с прошлым, настоящим и будущим национальной татарской культуры. Габдулла Тукай прожил короткую, но полную творческого огня жизнь, оставив после себя разностороннее поэтическое и публицистическое наследие. Он был и нежным лириком, пробуждавшим в сердцах людей самые тонкие чувства, и едким сатириком, беспощадно бичевавшим пороки общества, и пламенным публицистом, освещавшим важнейшие социалистическо-политические явления того времени, социально-политические явления того времени, убежденный, что литература должна служить борьбе народа за счастье и свободу. Он заложил основы реалистической национальной поэзии, которые достойно развили в своих произведениях многие выдающиеся татарские поэты, писатели и композиторы. Это была цитата, которую произнес первый президент Республики Татарстан Минтимир Шаймиев. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр күлдерәдер, уйнатадыр, тагын үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлең, көләрсең, көлерлек булмаса, еларсың. Театр яктылыкка, нурга илтә. Именно театр. Габдулла Тукай оставил нам не только прекрасное поэтическое наследие, но и актуальные и сегодня литературно-критические статьи, посвященные народному творчеству, проблемам драматургии, первым театральным постановкам труппы «Саяр». И, наконец, знаменитое стихотворение «Театр», отрывок из которого сейчас прочитала Алсу Апа. Тукай стал первым татарским театроведом. Он глубоко понимал суть театра, его роль в жизни нашего народа, душа которого стремится к самовыражению через искусство. И сегодня наша встреча в литературно-театральной гостиной не случайна. В этом уютном зале сегодня первое значимое в жизни татар нашего города событие. И поэтому приветственное слово хозяйке этого дома, в Доме татарской культуры, вот сегодня мы предоставляем директору Государственного бюджетного учреждения культуры Новосибирской области, Новосибирского областного татарского культурного центра, заслуженному работнику культуры и артисту Республики Татарстан Тихомировой Равзе Шамильевой. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Чын күңелемнән сезне котлыйм бу ий белән. За то, что мы наконец-то закончили внутренний ремонт. 2 года продолжалась эта стройка. На мои хрупкие плечи легла очень большая ноша, но мы все вместе справились. Спасибо всем тем, кто принял участие, поддерживал, различную помощь оказал, и физическую, и финансовую. Благодаря вам и вашей помощи сегодня в нашем зале висят шторы наконец-то. У нас появились ковровые дорожки, появилась кое-какая-то мебель. Я думаю, что Алла Верса общими усилиями мы завершим оформление нашего дома. И я поздравляю всех именно с открытием. Но открытие у нас будет, конечно,
в рамках межрегионального сибирского сабантуя 13 июня мы планируем. Алла Берса, все получится, мы его официально со всеми ответственными лицами, конечно же, губернаторами, может быть, и президент Татарстана приедет. Будем отмечать широко и весело Сабантуй. А сейчас я поздравляю всех с таким мероприятием значимым, как гостиная, посвященная Габдуллину Тукаю, нашему великому, любимому поэту, писателю. Приятного вам просмотра. Участвуйте. Рахимитагас, Килигас. А вы знаете, у нас же сегодня должны быть гости. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте! Я прибыл к вам из столицы Республики Татарстан, из города Казань. Меня пригласили на сегодняшнюю встречу, мяу, и на городской фестиваль игры и игрушки «Кот мяу котом», который состоится здесь завтра. А вот кто пригласил, вы угадайте, мяу. Сейчас будет загадка, послушайте, ребята. Не кеше кебек үзе, шулайда шаккаттыра, былтыр кысты дип кычкыра, туганнарын чакыра. Кем ол? Угадайте, кому? Можете сказать? Правильно, правильно. Завлекает он всех в чащу, избивает их с пути. Лошадей угнать он может, ой, а людей щекотает до смерти. Мяу-мур. Правильно, это Шурале. А знаете ли вы, что сам Габдулла Тукай подписывался иногда этим именем, потому что считал, что Шурале его родственная душа, мяу. А где же Шурале? Мяу, да Он обещал, здесь. что будет сегодня. Он пришел. Это он просто озорничает. Он попросил, чтобы мы позвали его, ну как в лесу, мяу-мур. А как мы в лесу друг друга зовем, мяу, ребята, вы знаете? Правильно, ау. Тогда давайте и Шурале позовем. Все вместе скажем ау. 3, 4. Ау! Ау! Ой, молодцы! Мяу! И сам Дуслан. Добрый день, друзья! Всем поздороваемся. Давайте дружно скажем «Исянь миссис». «Исянь миссис». С того дня, как Габдулла Тукай написал про меня поэму, прошло 114 лет. За это время я научился вести себя хорошо, и меня часто приглашают на такие мероприятия, как сегодня. Я не буду никого щекотать, а буду загадки и вопросы задавать. Амур, а про что это ты спрашивать будешь, а? Ты знаешь, между прочим, я тоже очень умный. Ой, да про меня так и говорят. Кот казанский, ум астраханский, а разум сибирский. Вот так, мяу. Это хорошо, что ты такой умный и много знаешь. Ну Молодец. ладно, не один я тут такой умный. Эх, да-да. Между прочим, и поумнее меня найдутся. А вот, ребята, если вы хотите стать умными да разумными, ой, ну тогда внимательно послушайте известного ученого, доктора исторических наук Владислава Геннадьевича Какаулина. Давайте мы поприветствуем его. Асхат, нам презентацию можете, да?
Hayırlı akşam kaderli dostlar. Biz bugün tanılgan Tatar şairler Abdullah Tokay turunda iske alу үшін жиылдық. Рұқсат етіңіз мені сізге қысқаша ғана Абдулlah Tokay биографиясы һәм ижад жолы еске төшерергә. Abdullah Tokay 1886 елның 14 апрелінде Казан губернасының Кушлавыш авылында туған. Быел аның туғанына 135 елы тула. Abdullah Tokay яна татар шигъриятine нигез салучы. Өзінің шигъриятinde ол оншығыш һәм рус әдәбиятының традицияларын devam etті. Tokay шигъриятinde берничә буын татар язучылары һәм шагыйрьләре үсеп чыкты. Әтисе мулла иде, әмма ул Абдулла bir yıldan azrak вакытта вафат булды. Тиздән Абдулланың әнисе үлде һәм ул ятим калды. Аны bir крестьян үзенә алды ва Абдулла крестьян хезмәте белән танышты. Бу крестьян хезмәте аның шагыйрьләренә көчле янты ясады. Ул туган җирен һәм гади кешеләрнең хезмәтен яраткан. Тиздән аны саудагер Усманов үзенә алды. Шушы Усманов әтисенең ерак туганы иде. Абдулла Уральск шәһәренә күчәп килгән һәм ул анда мәдрәсәдә укый башлады. Уральск шәһәрендә. Мәдрәсәдә ул рус телен өйрәнеп, Пушкин һәм Лермонтов шигырьләре белән танышты. Һәм Крылов мәсьәләне рус теленнән тәрҗемә итә башлады. 1908 елда Abdullah Tokay мәдрәсәдән киткән. Ва бу елның көз көнендә ул Казанга килгән. Авыр елларда ул халык фольклорына мөрәҗәгать итте. Татар фольклоры мотивлары буенча ул Шүрәле поэмасын язды. Нәп Казан артында бардыр бер авыл, кырлай диләр. Жырлаганда көй өчен тавыклары жырлай диләр. Һәрче анда тумасам да, мин biraz турган идем. Җирне әзмәс тырмалап, шешкән идем, урган идем. Кырлай авылыннан яшь егет кич белән утын артында урманга китә. Анда ул Шүрәле каршы ала. Шүрәле аны үлеменә кадәр сакларга җыена. Әмма егет хәйлә белән коткарыла. Ул Шүрәленә сорый, бөренеде клинны кишерергә ярдәм итә. Хәйлә шикләнмичә, Шүрәле пармаклары белән шәлне куйды. Ул чакта егет клин ала һәм бөренә Шүрә бармаклары көчле кыса. 1912 елда Abdullah Tokay Казаннан Уфага һәм Петербургка сәяхәткә китте. Уфада ул язучы Маҗид Гафури белән очрашты. Һәм Петербургта ул татар яшьләре белән аралашты. Бу вакытта Abdullah Tokay бик нык авырган. Шуңа күрә ул кымыз эшәр өчен Казак далаларына юнәлде. Тиздән ул Казанга кайтты. Ва 2 апрельдә biraz 27 яшькә кадәр вафат булды. Кызганычка каршы Abdullah Tokay шәхси тормыш оештырыла алмады. Аның хатыны да, балалары да юк иде. Әмма ул балалары бик яратты. Ул балалар өчен 150 шигырь һәм поэма язган. Ва балалар Tokay шигырьләрен бик яраталар. Татар милли анын формалаштыруга зур өлеш кертүлүшер арасында Шиһабетдин Мәрҗани, Каюм Насыри һәм әлбәттә Abdullah Tokay бар. Аны бары шагыйрь дип саныйлар. Тик бу алай түгел. Ул татар халкыннан чыккан күренекле шәхес. Мәсәлән, Беренче Россия революциясы вакытында ул дусларга бер сүз шигырен язды. Гыйлем белмәс хайванларга без охшамыйк. Тырмашмактан һич бушамыйк. Диңгез якасында торып без сусамыйк.
hürriyetinin dilgezlere taşı indi. Чиновниклар bizden kanlı bir küpümde. Emelmesler, jeterinde, mezlumlarga yaktı, kurulu könler kildi, azatlıkның nuru tuğdu indi. İtibarınız için büyük rahmat. Ve ahırda Mina Tukay'ın yaratkan şiirini okurga rıksat deyiz. Abdullah Tukay, Tuhan avıl. Dağ başına salınğandır bizden avıl. Bir şişme var, yakın bizden avılğa ol. Avılımızın yaman, sulu temen bilen. Şunar küre, canım tenem bilen. Xoday şunda can bergen, min şunda tuğan, şunda evvel Kur'an ayatın ığan. Şunda bildim Resul-i Bes Muhammed'ne nişik mihnet, şifa kürgen, nişik torgan. İsten şikmay minem manda kürgenlerim. Şatlık bilen oynap gömer sürgenlerim. Abıy bilen bergeleşip kara jirne, suka bilen yırtıp yarganlerim. Bu dünyada belki küp eşler kürem. Bilgisizdir. Kaya taşlar bu tekdirem. Kaya varsam, kayda tarsam, nişlesem de, hatırımda menge kalır doğan jirem.